Минем күз алдымда бу тарихи вакыйгалар булды бит. Менә 90-нчы елларда. Бездә зур вакыйга булды безнең халкыбыз өчен. Бездә бит референдум үтте. Менә ул чорда бит Чечня белән Татарстанны бер янәшә куеп чәйнәделәр, беләсезме? Чечня нинди язмышка дучар булды. Һәм Татарстан шул авыр хәлдән ничек чыкты, һәм үзенең дәрәҗәсен күтәреп, үзенең халкын бөтен дөньяга танытып чыкты бит. Һәм моны безнең бит үзебезнең улларыбыз, үзебезнең егетләребез, кызларыбыз эшләде. Андагы вакыйгалардан чыгып, менә дигән фильм ясарга булыр иде. Мин шуны теләр идем. Чөнки ул әле безгә якын. Безнең күңелләребездә ул тетрәнеп тора. Аны тасвирларга мөмкин бик нәрсә итеп инде, дөрес итеп. Урта гасырларны мин аңлап җиткермим. Мин тарих факультетын бетергән кеше, тәмамлаган кеше. Ләкин шуңа да карамастан тарих миңа авыр бирелә. Бу да тарихка әйләнеп бара бит инде, беләсезме? Тарихка әйләнеп бара, кемнәргәдер ул кирәк, кемнәргә дип инде халкыбызга ул бик кирәк булыр. Татар халкы аннан әйтәм бит, дәрәҗәсен саклап, үзен күтәреп, дөньяга күрсәтеп, абруен арттырып чыкты ул авыр хәлләрдән. Һәм халкына зыян салмыйча. Һәм мин тәкъдимдә әйтә алам, менә минем Көмеш билбау дигән романымда бу хәлләр тасвирлана, анда сюжет бар, анда мәхәббәтсез бер фильмда була алмый. Анда мәхәббәт линиясе бар. Һәм шул чорда булган вакыйгаларның чагылышы бар. Аның нигезендә минемчә бер менә дигән фильм ясап булыр иде. Нәфис фильм буларак кирәк, бәлки документаль фильмның аның үз юлы, үз урыны. Нәфис фильм ул халык күңеленә күбрәк киреп утыра. Документаль фильмнар алар кирәк әлбәттә, ләкин ул аны әзрәк халык күрә. Ләкин ни сәбәптән татар телендә бик матур фильмнар күренми. Ул кинолар күп төшерелергә тиеш. Алар бит бөтен дөньяда шул Голливудта да бихисап төшерелә. Һәрберсе дә аны шедевр булып китә алмый. Шедеврлар булсын өчен әле уртакулларын да булдырырга кирәк. Бу шунда шедевр үсеп чыкмый. Шуңа күрә күп төшерергә кирәк, күп эшләргә кирәк минемчә. Фильмның милләткә файдасын искиткеч зур. Аны китап белән да чагыштырып булмый, китаптан күпкә мөһимрәк дип әйтеп булмый инде. Күбрәк тәэсир итә ул. Аның йогынтысы көчле халыкка. Чагыштырып та булмый. Фильмны аны күбрәк кеше карый. Без әле үзебезнең 5000, 3000 тираж белән мактанып йөрибез, яме китапның хәле шундый. Фильм ул зур залга да йөзләрчә меңнәрчә кешеләрне бер мәртәбә күрсәткәндә җыеп күрсәтә. Шуңа күрә бик кирәк, бик